Әти-әни бошкалардан ким хур булмасын дип күз карасына мотоцикл, электросамокат, бошка индивидуаль мобильлек чаралары сатып алып бирә. Мондый төр койгыртуның ахыры ничек тамамланасын әти-әни уйлап та карамый. Күзләрен тондырып чапкан балалар имгәнсә, кем җавап бирәчәк? Безнең менә каникул, җәйге каникулларга чыкканнан бирле, хәзер инде менә 2нче ай китте. Барлык муслимдә яшәүче яшүсмерләр самокатта йөриләр. Әти-әниләр менә шушы самокатта, электросамокатта матайларны тыю урынында үзләре алып биреп, шушы балаларны куркыныч астына куялар. Уку елы төгәлләнгәндә мин балама самокатта, башка төр транспортта йөрергә рөхсәт итәм дип әти-әни үзе гариза язып калдыра. Баласына мотоцикл алып бирүчеләр сабыйларына үлем сатып ала, җәһәннәмгә юллама бирә төсле. Я думаю, нужно вводить правила дорожного движения для самокатчиков, чтобы они ездили, возможно, как велосипедисты, но определенное ограничение скорости тоже должно быть. И то есть велодорожки, и только на велодорожках, чтобы они ездили, если есть такая возможность. Bütün кагыйдәләрен дә белеп тә бетермиләр. Мин дә үзем рульдә булгачтан мин һәрвакыт алга да артка да карыйм дигәндәй, чөнки алар бүтән яктан килеп тәшәргә торалар бит инде. Шуңа әти-әниләргә дә әйтәсе килә инде. Әлбәттә, бик бәләкәй балалар белән булса, үзләре янында булсын инде балалары, олырак яшьтәге балалар булса, әлбәттә кагыйдәләрне белергә кирәк инде. Яңа кагыйдәләр буенча индивидуаль мобильлек чарасы, электросамокат, гироскутерлар, сигвейлар белән идарә итүче җәяүле статусына тиңләнми. Электроскутерларда велосипедлар өчен билгеләнгән полосаларда йөрү рөхсәт ителә. 14 яше тулмыйча балаларга электросамокатлары, гироскутерлар һәм башка мобильлек чаралары белән идарә итү катгый тыела. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.